Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Сабитова Гөлсинә Юсуповнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны племянницасы Гөлия, тормыш иптәше Ренат, балалары Раил һәм Алина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, яраткан апабыз 1971 елның 27 декабрендә Абдри авылында гаиләдә икенче бала булып якты дөньяга аваз салган. Авыл мәктәбен тәмамлап, Димитровград шәһәрендә бухгалтер һөнәрен үзләштерә. 1995 елның 10 ноябрендә яраткан тормыш иптәше җизнәбез Сабитов Ришат Рәшит улына кияүгә чыга. 2 елдан соң уллары Ренат якты дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә гомер кичереп, алар барчабызга да шын үрнәк өлгеләре булып яшәп киләләр. Әтиемнең бер туган сеңлесе булган якынымны гомере буе мин үземнең бер туган апам сыман кабул иттем. Аның белән серләребез уртак булды. Бу тормышта нинди генә эш башласам да, гел аның белән чын дусларча киңәшләштем. Хәзердә ул минем өчен беренче булган якын кешем. Кадерлем, бүген синең тормышыңа сыкланып карыйбыз, күзләр генә тимәсен дибез. Бәхетеңне бер Аллам үзе күпсенмәсен. Син әлеге бәхеткә лаек кеше. Алга таба да шушылай безнең яныбызга ешрак кунакка кайтып яшәгез әле. Син бәхетле булсаң, без бәхетле. Кадерлебез, авыр чагымда да, шатлыгымда да син гел янымда. Күп сынаулар аркылы үтәргә туры килсә дә, синең төпле киңәшләрең, иркәләп кышуың, юатуың һәм өлкәннәрчә бар нәрсәне аңлатуың миңа нык ярдәм итә. Алга таба да гел бергә булып матур гомер итик. Мин сине яратам һәм хөрмәт итәм. Бары тик синнән генә үрнәк алып яшим. Бүген безнең апабызның матур гомер бәйрәме. Аңа диеп җыеп куйдык матур теләк бәйләме. Бу бәйләмдә чын күңелдән төрдек бәхет, шатлыгын. Я бер Аллам, бирче өстәп гаиләсенә саулыгын. Бүген дә син безнең өчен иң яшь, гүзәл ападыр. Дөрес, гомерләр әкренләп үтеп китеп барадыр. Шуңа күрә һәрбер көннән яшә син ямән табып, һәр минуттан гомереңнең ләззәтен генә татып. Апам минем, уң канатым, ул иң олы ярдәмчем. Минем өчен ул иң дөрес һәм иң төгәл киңәшчем. Күп нәрсәне сиңа гына сөйлим, апам кадерлем. Берсә идең никадәр мин сине сөям бәгырем. Бүген синең туган көнгә шатланышып киләбез. Безнең анда киң күңелле апа көтә, беләбез. Шуңа менә кабул итсен бездән матур теләкләр, моңлы җырлар бездән булыр сиңа олы бүләкләр. Хөрмәтле Гөлсинә Юсуповна, матур юбилей тантанагыз мөбарәк булсын, алда яңгыраячак җыр моңа нык сәбәпле булсын. Бүген туган көнең котлыйм апам сине, бүләк итеп чәчәк бәйләме. Рәхәт яшә җирдә, кайгы күрмә бердә, котлы булсын апам бәйрәмең. Еллар уза димә, картаям дип кимә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар уза димә, картаям дип кимә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Син елмайсың апам, таңнар аяз ата, кояш кебек алсу йөзләрең. Котлап бүген сине бәхетле бул димен, көлеп торсын һәр чак күзләрең. Еллар уза димә, картаям дип кимә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар уза димә, картаям дип кимә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем.
Тормышың булсын, күңелең киң булсын, кабыл булсын изге теләгем. Үтсен әйдә еллар, озын булсын юллар, моңлы җырым сиңа бүләгем. Еллар уза димә, картаям дип тимә, белеп яши тормышы кадерен. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерле. Еллар уза димә, картаям дип тимә, белеп яши тормышы кадерен. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерле. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерле. Еллар уза димә, картаям дип тимә, белеп яши тормышы кадерен. Туганлыкның кешен, саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерле. Рәхмәт апам сиңа